Ел сайын шәһәр мәдәният йортында Афганстанда хәрби хезмәтләрен үтәгән ветераннар белән җылы очрашу уздыру күркәм гадәткә әйләнде. 15 февральдә соңгы солдатның Афган җиреннән чыгуына 33 ел вакыт узды. Зәй районыннан Кайнар ноктада 211 якташыбыз хезмәт итә. Шуның 8-е туган ягына әйләнеп кайтмый. Сегодня мы хотим сделать такой праздник душевный, с теплом, в дружеской обстановке, как говорится, спеть любимые песни наших дорогих героев и посидеть и вспомнить, что было, что будет, и чтобы подрастающее поколение всегда помнило, для чего мы здесь собрались сегодня. Хәтерне барлаучы очрашуда афганчылар чит җирдәге сугыш хатирәләрен бергә хезмәт иткән иптәшләрен искә төшерделәр. Халак булган якташларын 1 минут тынлык белән искә алдылар. Мы вас всех благодарим, мы преклоняемся перед вами. И, конечно, вот в этот день всегда хочется, чисто по-женски даже плакать за тех матерей, дети, чьи не вернулись с этой войны. Спали в землянках, бань тоже не было, тоже по 3 месяца бань не мылись. То есть были трудности свои. Но к этому мы готовили себя. У нас школа всегда была физкультура, секции, я ходил на самбо, на дзюдо. Калган чыгыш ясаучылар да Афганстанда интернациональ бурычларын үтәгән сугышчыларга изге теләкләрен җиткерделәр. Ивушка фольклор ансамбле, мәдәният йорты үзешчәннәре, башкаларның чыгышлары күңел кылларын тибрәтерлек булды. Лучше молодым любить, а не воевать, не убивать. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.